Урезмәттә роботлаштырылган яңа сөтчелек фермасы төзелә. Узган елның 27 октябрендә аңа беренче нигез ташы салынган иде. Төзелешне Мәскәүнең Аграбау компаниясе эшчеләре алып бара. 1 миллиард 200 миллион сумлык төзелеш эшендә 43 берәмлек техника катнаша, 115 кеше эшли. Август мөслим агрофирмасы 1200 башка исәпләнгән беренче порядыгын алып бара төзүнең инде. Бүген көндә каркас эшләре бетеп, хәкернәп инде Тувая бу эшләре бара, каркас җыеп, аннан соң инде иштәге оборудованиелар киләнә торган булачак инде. Мондый товар сөтчелек фермасы Татарстанда яңалык әлегә. Аның иң беренчесе нәкъ менә Мөсимдә булуы да үзе зур куаныч. Биредә 1200 баш савым сыерлары булачак. Гольштейн фриз токымлы күп күләмдә сөт бирүче бу асланаларны август-сентябрь айларында Германиядән алып кайтырга планлаштыралар. Төзелеш эшләрен 27 ноябрьгә төгәллибез дип ышандыра төзүчеләр. Согласно графику, в первую очередь должна закончиться на ноябре месяце. Но мы уже приступили ко второй очереди, уже сняли плодородный слой и сделали 70% вертикального слоя снято. Значит, в данный момент даже у нас заготовлены на вторую очередь фундаменты на короне 100%. Бүген көндә шушы комплекс янында икенче порядыгы дибез, ансында 1200 башка исәпләнгән. Ансында роботлар сауса, ансында карусель тибендагы сөт саву системасы булачак. Бу инде шуңа общий ансы 2022 елда сафка басу дип планлаштырыла инде. Общий шушы комплекс инде безнең 2400 башка исәпләнгән. 1200 баш сыерга исәпләнгән торак төзелеше төгәлләнгәч, аның янәшәсенә тагын шундый ук бер ферма төзеләчәк. Анысы да 1200 баш терлеккә исәпләнгән. Берсендә сыерларны роботлар сауса, икенчесендә карусель системасы урнаштырыла. Бер робот 70 сыерны саварга сәләтле булачак. Монда инде яңалык буларак кросс-вентиляция системасы булачак инде. Ул Татарстан Республикасында беренчеләрдән булып безнең районда булачак. Шуңа инде Алла бирсә, сыерлар бу астаналар кайтып, сөт җитештерүне арттыруда күздә тотып инде шундый эшләр эшләнә. Ферманың үзенчәлеге шунда, гади тел белән әйткәндә, калдыксыз җитештерү тармагы булачак монда. Сыерларның тизәкләре махсус сепаратор бүлегендә эшкәртелеп, берничә мәртәбә фильтр аша үтеп, брикетланып куелачак. Алга таба җирләргә органик ашлама буларак кертеләчәк. Ә сыек өлеше лагунада тупланып, сугару өчен кулланылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.